Assalomu alaykum, hurmatli millatdoshlar, vatandoshlar. Э, Mana narsa aytib ketasiz kelar. Ruslan Aysinga Alloh taolo rahmati yog'sin. Mana Tatpalituru kanalına chaqiruvni. Mana shu ayttirib biz ekran-ekrangina chet ellarda o'zimizning millatdoshlarimiz bilan, o'zimizning qardoshlarimiz bilan, yurtdoshlarimiz bilan shoy to'g'ridan-to'g'ri efirlarga chiqa boshladik. Allohga shukr. Огромное спасибо, кто присоединился к нашему стриму. Очень прекрасно. Задавать свои вопросы. На любые вопросы я задам ответ. Но дело в том, что я уже в течение 2 дней, больше 200 вопросов я получил. На все вопросы, конечно, я не смогу дать ответ. Тут я вижу, не үшін сіз саясат bilan shug'ullanasiz. Hurmatli millatdoshlar, mana men o'zim hamida mana mening bir tug'an egizagim Nafis Kashap, ul hozir Polshada, Varshavada yashaydi. Biz qachondir balakay chaqda maktabda o'qiganda bizga aytadilar edi. Biz kommunizmga boramiz deb. Ammo lekin biz shu Sovetlar Soyuzi vaqtida biz mana ul vaqtda armiyaga borib qaytgandan so'ng angladik, birinchi kommunizm yo'q. Bari tek o'zimizning xalqimizning millatdoshlarining bor yoqinayib biz ular bilan birga bo'la olamiz. Mana shu ayttirib biz Sho'rli shahrida milliy harakat ishlariga kirib ketdik. Hozir ko'cham Урусчага. Сегодня я буду выступать на русском и на татарском. Конечно, очень много вопросов на русском. Придется уже, те, кто не понимает татарский языка, придется им отвечать на русском языке. Тут уже ничего не поделаешь. Вот зачитываю. Это очень приятный текст. Данный текст от Нурлана Салтаева из Казахстана. Он патриот казахского народа. Всегда поддерживал нас татар-башкир, чувашей и всех тюрков всего мира. И он для объединения своих интернет-ресурсов очень много ведет работу. Вот зачитываю его текст. Декларация написана 100 лет назад, уважаемый Равис Мурза, а как будто ее написало правительство Татарстана, изгнание сегодня, восхищаясь широтой взглядов и умом наших предков. С уважением, Нурлан Салтаев, Казахстан. Аллах Таала рахмәте яусын аңа. Без киләчәктә дә төрки дөнья белән бергә язсын һәм бергә хәрәкәтләр язсын. И вопрос опять на русском. Как состоит работа правительства? Сколько человек? Что вы делаете? Как задачи ставить перед собой? В нашем кабинете министра сейчас более 30 человек. 10 человек не в нашей группе, они за пределом группы. Я даю уже полную информацию. В телеграм-канале у нас есть группа правительства независимого Татарстана. Татарларның бәйсез хөкүмәте дигән безнең менә телеграм каналда эшләп киләбез, Аллаһка шөкер. Менә шунда безнең бүтән эшләр бара. На данное время с нами хотят вести работу около 200 человек со всего мира, но мы пока их всех не можем приглашать. Почему? Потому что вот больше 30 человек, и то очень жаркие такие дискуссии идут. Иногда бывают даже споры. Да, когда мы шагаем, делаем первые шаги, всегда такие моменты было и будет. Это закономерно. Почему? Потому что люди со всего мира, у них разные взгляды, и каждый хочет внести свою лепту и старается от всей возможности, поэтому такие моменты бывают. Но в дальнейшем мы хотим как сделать? Вот на следующее воскресенье у нас будет онлайн-конференция, онлайн-встреча. Вот тогда мы начнем назначать послов от правительства независимого Татарстана для зарубежных стран.
в том числе будем назначать зам министров. Также в будущем хотим назначать министра иностранных дел. Вот чтобы была солидная работа, чтобы было компетентно, чтобы мы с друг другом общались, хотим разделить, допустим, для послов отдельная группа, для министров отдельная группа, для журналистов, блогеров также отдельная группа. Вот в дальнейшем мы хотим также вести работу. Пока еще у нас очень много таких ошибочных моментов, но ничего, мы поправим все ошибки. Это всегда было и будет. Так, следующий вопрос. Да, мы собираем самых лучших, самых проверенных людей, готов идти до конца поставленных целей. Да, к нам в первые дни вошел в нашу группу сотрудник ФСБ. Мы смогли вычислить через своих программистов, и это, как сказать, сексота мы выкинули за предел нашей группы. Есть и такие моменты, есть и провокаторы. Вот еще раз продолжаем на русском языке. Какие три указа издадите как премьер-министр Свободного Татарстана? Я открыто скажу. Первый указ, если мы придем к власти в Татарстане, это первый указ будет о расформировании силовых структур в Татарстане. Это прокуратура, суд, МВД, полицейских и ФСБ. Эти структуры должны быть сформированы, но заново, раз они уже работали в тех структурах, они имеют опыт, через конкурсную систему они должны восстановиться. Но структуру ФСБ никогда ни в коем случае нельзя брать никакие силовые структуры, также и властные структуры. Их преступные действия должно быть расследованы. Об этом я официально заявляю. Если мы придем, если у нас будет действовать правительство независимого Татарстана в России, я даю слово, так оно и будет. Второй указ будет о защите граждан Татарстана. Какой национальности, какие бы национальности не были, хоть русские, чуваши, удмурты, башкиры, тут уже не имеет значения. Мы должны вместе бороться за Республику Татарстан. Я хочу напомнить, вот когда проводили референдум в Татарстане, около 30% русских голосовало за независимое государство Республики Татарстан. Это означает то, что русские в Татарстане, они вместе с нами, а те, которые будут вести типа как против провокационное мероприятие, будут вступать против нашего правительства, против татарского народа, они будут наказаны. И вот сейчас на татарском языке. Siz Reis Muhittin, siz kim hem ve koydan kıskaça gana özünüz bilen tanıştırığız әлі. Biz benim tumuş, ha meni bizim dört tuğan, benim bir tuğan igizak Nefis, Rinat abi, ana bizim enikeş, biz tuğduk Tatarstanda, Aznaka rayonu, Tımıtık oğlunda, biz indi barımızda armiyada bulduk. Armiyadan qaytып, biz dürtübüzde Şoğlu şehrine keldik. Şoğlu'da indi, biz şulay birgelep yaşadık. Hem indi biz onda uylanıştık. Her birimizin de bizim boğalarımız var. Elhamdülillah şükür. Eni bilen etini biz yerledik. Enini biz şınap etkende bulay zorlap soңғы yolu azattık. Çünkü indi onlar kadar 10 yıldan artık bizim bilen tugul. Ne degende Onlar biz şiratlaşıp eti yenilerini biz özümüzün Şoğlu'da
қарадық. Мына соңғы юлға хәтле мына мөселманча без аны үзебезнең туган ягыбызга әти белән әнине алып кайтып күмдек. Хәзер тагын сорау. Перехожу на русский. Если у вас связь с Татарстаном, если в Татарстане ваши сторонники, как взаимодействуют, как вы собираетесь прийти к власти? На данное время не только в Татарстане, даже в Башкортостане, и Чувашии, также и в других республиках мы создали маленькие группы. Они ведут разъяснительную работу, что у нас должно быть независимая республика Татарстан, что республики Идел-Урала должны быть свободными. Вот они ведут такую работу. Огромное спасибо. Как вы собираетесь прийти к власти? Мы ожидаем из-за войны, российско-украинской войны, думаем, развалится Российская империя. И на этих развалинах хотим создать свое независимое государство. Татарстана, Башкортостана, Удмуртии, Чувашии, Марий-Эл, Мордовии. Мы также думаем, что также сибирские народы будут создавать свои государства, в том числе и Кавказских республик тоже поднимутся. Там уже чеченцы уже готовы. Нужно восстать другим народам. Дагестанцы уже готовы. Тут, как мы полагаем, наша версия после развала Российской империи, он уже будет слабым. Вспомните, когда развалился Советский Союз, многотысячные митинги были, татары махом поднялись во всех городах Татарстана. Мы думаем, и в будущем также и будет, и это будет наша поддержка. Башкортлар белән бердәм дәүләт төзүегез мөмкинме сезнеңчә вә төзелсә нинди рәвештә вә шартларда төзеләчәк? Минем әйтеп китәс килә, без башкорт милли хәрәкәт лидерлары белән уже күп еллар сөйләшәбез, һәм үзебезнең татар милли хәрәкәт лидерлары белән күптән сөйләшәбез. Башкортлар белән без бер дәүләт төзеп, бер дәүләт эчендә яшәү мөмкин булмастыр дим мин. Бары тик бер генә вариант бар. Ансы да ислам байрагы астында гына без бер дәүләт астында яшәйләбез. Инде менә ике милләт ни өчен берләшә алмый, мин әйтеп китәм инде. Менә башкорт милли хәрәкәт лидерлары әйтәләр, без нихәтле якынаябыз татарлар белән, Казан татарлары белән, и бөтен Казан татарлары түгел, бөтен теге Сибир татарлары белән, Астрахан татарлары белән, теге Түбән Новгород татарлары белән, Мәскәү татарлары белән, менә шу Урта Азиядә татарлар ничек кенә без якынайган сайын без ассимиляциягә эләгәбез диләр менә башкортлар. Аларда менә шундый шикләнү бар. Biz аларның теге фикерен кире кага алмыйбыз инде. Монда бер әйтә алмыйбыз. Шуның өчен без бары тик ислам байрагы астында гына бергә бер дәүләт яшәрбез. Бүтәнчә вариантлар юк дим мин. Без инде без менә татарлар, бөтен милли хәрәкәт лидерлары, безнең бөтен җитәкчеләр, безнең бөтен зиялылар, без теләргә тиешбез. Татарстан кебек Башкортстан да бәйсез дәүләттә яшәргә тиешләр. Безнең дә, аларның да, һәм инде барлык Идел Уралда халыкларның бәйсез дәүләтләр булырга тиеш. Что будет с русским языком, когда вы придете к власти во время референдума? Менә хәзер әйтеп китәм, русские, которые живут в Татарстане, это наши русские. Но, однако, если мы придем к власти, татарский язык это будет единственный государственный язык.
А жителям Татарстана, русским, чувашам, удмуртам, марийцам, азербайджанцам, у нас очень много живет азербайджанцы, им мы дадим открыть воскресной школой, им дадим изучать, будет спокойно, свободно возможно изучать их культуру, обычаи их народов. Никаких препятствий не будет. Хөкүмәт үзенә нинди максатлар куя? Бәйсез Татарстан төзелсә, татарлардан башка халыкларга мөнәсәбәт нинди булачак? Әйтеп китәм, турыдан-туры, Татарстанның бәйсез хөкүмәте иң беренче үзенең максат итеп куя. Без Татарстанда хөр, бай дәүләт төзергә тиешбез. Һәм инде бу безнең дәүләттә барлык халыклар да үзләрен комфортно, яхшы хис итәргә тиешләр. Шуның өчен монда мин тагын бер кабатлай әйтәм, бернинди милләтләргә дә монда басым булырга тиеш түгел. Менә хәзер бит инде үзегез күрәсез, менә нидә безнең телне бетерделәр, тарихны бетерделәр. 870 миллиард акчаны ай сайын безнең Мәскәү тартып ала, талап ала диярлек. Украинага сугышка җибәрә. Без менә шундый начар, негатив әйберләрдән без кире калырга тиешбез. Аннан соң тагын менә җавап бирәм. Монда берсе сорау биргән. Татарстанда бәйсез дәүләт төзелгәч, урысларны куачаксыңмы Татарстандан? Юк, хөрмәтле милләттәшләр, кулмаячаклар. Менә монда үзегез күрәсез, Фәүзия апа Бәйрәмованы ана теге милли низаклар чыгаручы дип, аннан соң мине дә өстәделәр шулай иттереп, катнаш гаиләләрне үтерергә, аларны теге крематорийлар яндырырга, аларны суярга, кырырга, себергә дип, менә шундый теге провокацион, шундый ниләр сүзләр тараталар, гайбәт тараталар. Булар бөтенесе дә Мәскәү белән эшләнгән. Шуның өчен без бернинди дә андый теге милләт ара низак чыгара торган эшләргә кирмәячәкбез, һәм без аларны без контрольдә тотачакбыз. Татарстанда әле менә без күп мәгълүматлы яшәдек, әле бер кашанда урыс белән татар, или нидә булса Кавказлар беләнме, азиатлар беләнме бер кашанда каршылык булмады, бер кашанда сугышмады. Алла бирсә, киләчәктә дә мин шулай булыр дим. Без Алла бирсә тыныч тормыш курып бергә яшәрбез дим. Менә тагын әйтеп китәм, менә монда хәзер искә төште, хәзер генә бу сорау русча җавап бирәм. Ты предатель татарского народа дип язган менә монда хәзер күптән түгел генә. Хәзер карыйм әле, ул монда бармы икән? Менә бар икән. Вы предатель Татарстана, уехали из Татарстана и работаете на вражеские государства и пытаетесь разрушить Россию. Зачем вы этим занимаетесь? Моңа мин җәмәгать урысча җавап бирәм. Иң беренче без уйлыйк. Кем монда предатель? Иң беренче, во-первых, уже скоро будет уже 500 лет мы под оккупацией русских живем. Есть у нас государство? Нет у нас государства. Какое у нас положение? Мы в рабском положении. Русские оккупанты, московиты из Москвы поставили нас, татар, не только нас, казанских татар, а всех татар в масштабах всей России поставили на колени, не только нас, татар, а всех колонизированных народов Кавказа и Сибири. Почему тысячи граждан в рядах русской армии едут убивать чеченцев? Вот просто приведу один пример. 250 чеченцев было уничтожено, из них 42 тысячи детей. Мы, татары, уничтожаем именно вместе с русскими грузин, чеченцев, украинцев. В Сирии было уничтожено десятки тысяч мусульман. Вот те, кто участвует в этих боевых действиях вместе с русскими, вот они и есть и предатели. Я в прошлом в Киеве участвовал
на дискуссионной площадке, тогда около 7-8 телеканалов был прямой эфир, или где-то было 4-5 радиовещаний, тоже вели прямой эфир, и очень много журналистов. Тогда задали такой вопрос, типа как, вот, крымские татары предатели. Да, это в отношении нас казанских татар и татар всей России тоже такие же вещи постоянно говорят. И в отношении крымских татар. Еще по поводу крымских татар. Крымские татары, как же мы, татары, никогда не присягали русским царям, коммунистам, тем же Ельцину, Путину, они никогда не присягали на верность. И они, их выбор, с кем быть. Если они хотят жить с украинцами, дело ихнее. Если они хотят жить вместе с Турцией, дело ихнее. Если они хотят жить с турецким миром, это их проблема. Еще раз хочу сказать этим русским шовинистам, провокаторам, вы задайте вопрос к своим соотечественникам, своим русским. Во время Второй мировой войны предатель Власов, миллионы армии сдался в плен немцам, и он воевал против Советского Союза. Вот он и есть предатель, который именно во время войны сдался в плен и воевал против Советского Союза. Вот ваша проблема. И, между прочим, я хочу сказать, я изучал историю, именно самые большие русские сдавались в плен немцам. Вот это означает, что именно русские самые предатели. Вот сейчас идет украинско-российская война. Очень многие русские сдаются в плен, и они воюют против преступного режима Москвы. Вот молодцы им, огромное спасибо. Так и должно быть. Мы вместе с этими русскими должны уничтожать этот преступный режим. Татарға қарата бик көп җинаятьләр эшләгәндә дошманча хәрәкәт иткән кешегә нинди мөнәсәбәт булачак? Җәмәгать, монда бу мәсьәләдә без монда һәр кешене чүпләп йөргәнмибез. Теге халык дошманы дип инде. Монда Аллаһ Тәгалә каршында алар үзләре җавап бирерләр. И монда бу менә безнең, мин уйлыйм, хәзер әйтәм, кемдән бу? Юк, хәзер. Как вы думаете, когда Татарстан обретет независимость? Менә монда бар бугай ул. Хәзер җавап бирәбез аңа. Когда Татарстан обретет независимость, насколько важна роль правительства Татарстана в изгнании для представления интересов татарской нации и признания независимости Татарстана странами Запада? Мы думаем, изучая историю, любая империя разваливается. И думаем, и придет день, русская империя тоже развалится. И Аллах берса, иншаллах, мы создадим свои независимые государства на своих исторических территориях. Да, действительно, правительство изгнали татар. Изгнали, я ошибся, сейчас уже не называется изгнали. Правительство независимого Татарстана в последнее время очень масштабно начал вести работу. В масштабах во всех государствах мы находим своих соратников, единомышленников. В том числе они же обращаются к нам, чтобы мы создали независимое государство в Татарстане. Да, Аллах берса, мы общими силами все это сделаем. Тут еще вот,
как будут реагировать, типа, как западная страна, да. Э, э, Очень благоприятный момент, где-то около года нам, в странах Европы, начали давать площадки, где мы можем свободно вести дискуссию с европейцами. Вот последний из этих моментов было вступление в Европарламенте, хотя я не смог участвовать, но там наши представители были, в том числе очень много представителей колонизированных народов участвовало на этом форуме Европарламента. Я очень им благодарен за участие на данном мероприятии. Скоро, 22 апреля, если я не ошибаюсь, Соединенных Штатов Америки в городе Нью-Йорк тоже состоится форум свободных народов пост России. Я сам не смогу поехать, но я думаю, от меня будет там выступать Иршад Хаби, он как раз живет в Нью-Йорке. И также, думаю, также и другие мои соотечественники там же будут участвовать. Я согласился участвовать через онлайн-конференцию. Еще вопрос. Какова роль движения «Свободный Идел-Урал» как объединение 6 республик Северной Евразии, пока еще контролируем Москвой? В будущем обрети независимость каждой из 6 республик Идел-Урала. Я выше уже сказал по поводу республик Идел-Урала. Для нас очень приятный момент. У нас очень много появились друзья из сибирских республик, из Кавказских республик, в том числе из республик Идел-Урала. Мы координируем движение, хотим объединиться в единый кулак и свалить эту преступный режим. Потому что только общими силами мы можем уничтожить этот преступный московский, кремлевский этот режим. Другого выхода нет. Иначе нас ждет долгая колониальная структура. Ну, будем под колонией. Так, еще. Соғымысы Рәфис әфәнді Татарстан бәйсіздігі шырнап та тұрмышы ашыр мекен. Аллахы берса, біз бәйсіз дәулетте яшәрбез деп ойлаймын. Бір ойлап қарағыз, 90-шы елларда Советтар Союзы жимірілгеш, кімнің башына келді? Біз өзіміздің бәйсіз Татарстанымызды бұлдырыбыз. Өзіміздің флагларыбыз бұлдырыбыз. Өзіміздің конституцияны, өзіміздің гербімізді, өзіміздің президентні, өзіміздің госсоветні, парламентні, мына бит Аллаға шүкір бит заманасында эшләдек, әмма дә ләкин мына бит инде хәзер үзегез күрәсез, Татарстанда гыларны теге бөтен җитәкчеләрне сындырып бетерделәр. Чөнки алар башта шушы бердәм Россиядә алар бер нидә булгачтан, бер кәрзинкәдә булгач, алар берсен ашамыйлар. Равис, вы планируете в Россию вернуться? Нет, я в Россию никак не смогу вернуться. Почему? Потому что в отношении меня возбуждено где-то 6 или 7 уголовных дел. Меня прямо в аэропорту уже арестуют. Также и моего брата-близнеца Нафиса Кашапова, тоже в отношении него где-то 4-5 уголовных дел возбуждено. Не сможем возвращаться. Пока. Так. Оренбургская область куда отойдет? В прошлом мы от имени Свободного Идел-Урала отправили президенту Башкортостана письмо, чтобы ликвидировать Оренбургский коридор, чтобы Башкортостан присоединился к Казахстану. Наше желание было такое.
если Башкортостан присоединится к Казахстану, откроется коридор для всех народов Идел-Урала. Но пока этого не получается, Аллах берса, думаем, после развала коридор уже не только с Оренбургом, а уже больше масштаба мы сможем соединиться с казахами. Это очень нам нужно, потому что без поддержки братьев тюрков в будущем у нас очень тяжело будет. Рафис, возможно ли после обретения независимости референдума о самоопределении в татарской части РБ? Необычный, но важный вопрос для многих живущих здесь татар. Там есть действительно, в Башкортостане есть очень спорные вопросы. Когда поднимаются какие-нибудь спорные моменты, надо ставить на голосование. Надо вместе с башкирами, с татарами и с другими народами вместе надо обсуждать эту тему, чтобы не было никакого конфликта, потому что, да, там есть нерешенные вопросы. Дай бог, мы в будущем эти нерешенные вопросы решим, тем более последние месяцы мы с башкирскими общественными лидерами, с башкирскими организациями мы ведем плотную работу, чтобы в будущем у нас было и в Башкортостане свободная республика, и у нас в Татарстане. А там уже насчет языка, Руслан Габбас уже об этом сказал. Действительно, он тоже правильно сказал. Типа как для жителей Башкортостана, для русских, для татар, если они хотят изучать родной язык, им будет дано свободное, им дано свободное действие. Көрші республикалардан келген этник татарлар турында айтасыз. Жамағат, көрші республика деп айтырға керек түгел. Мұнда мына шушы Татарстанға біздің көпләп милләттәшләр кайтсыны. Нихәтле без Татарстанда күбрәк, безнең татарлар күбрәк була, без шул хәтле көчлерәк булабыз. Ни өчен дә көчлерәк булабыз? Без бит төрки татар мөселман халкы. Без нинди генә илдә булмасын, нинди генә дәүләтләрне карамагыз, менә кайсы илдә, менә шушы Чечняда генә карагыз, шушы гына грузиннарны гына карагыз, шушы японнарны гына карагыз. Менә кайсы илдә үз милләте күбрәк була икән, ул көчле, хәлле халык була, дәүләт була. Шуның өчен bütün менә ерак чит илләрдән дә, Урта Азиядән дә, Европадан да, шушы Россиянең үзеннән дә Татарстанга безнең татарлар күбрәк кайтырга тиешләр. Чөнки ул бик кирәк эш бу, бик кирәк момент. Татарстан җирләрен зурайтуга кирәклеге турында ни уйлыйсыз? Бу мәсьәлә җәмәгать безне конфликтка китерә, чөнки Идел-Уралда чынлап без татарлар иң күбе Идел-Уралда яшәүчеләр. Әгәр дә без Татарстанның границаларын киңәйтәбез дип біз шушы форматта хәрәкәт итә башлыйбыз икән, иң беренче без башкортлар белән конфликтка керәбез. Аннан соң чуашлар белән, удмуртлар белән, марилар белән, эрзе, макшаннар белән без конфликтка кереп бетәбез. Шуның өчен бу мәсьәләне күтәрә кирәк түгел. Әмма дә ләкин безнең менә Сибирдә бик күп татарлар яши, анда Сибир ханлыгы булган, аннан Астрахань ханлыгы булган. Менә Астраханда безнең татарлар, Түбән Новгородта, Мәскәүдә безнең миллионга якын, миллион тирәсе татар. Менә кайда гына булмасын, шушы Оренбургта безнең нык кына күп татарлар, кайда гына булмасын, менә Россиядә кайда безнең 50 мең, кайда 200 мең, кайда 300 мең татар яши. Менә шушы татарларны без берләштерү эшендә менә бәйсез Татарстан хөкүмәте менә дискуссия безнең анда бара, менә шушы үзебезнең Россиянең бүтән киңлекләрендә яшәүче
татар халкын берләштерү буенча без үзебезнең программаны булдыру өстендә эшлибез. Алла бирсә без моны эшләбез һәм инде үзебезнең мөрәҗәгать белән чыгарбыз. Ниндирәк форматта, ничек, аны без күребез киләчәктә. Татар телен олорак дәрәҗәдә ничек күтәрергә дигән җәмәгать моның өчен без иң беренче гаиләдән башларга тиешбез. Аннан соң дәүләткә без кискен таләпләр куярга тиешбез. Шулай ук монда бу Татарстанда гына түгел, менә күпләп яшәгән, кайда безнең күпләп яши халкыбыз, менә шушы җирлекләрдә губернаторларга чыгарга кирәк. Алар ачсыннар радио, телевидение, безгә мөмкинлек бирсеннәр, татар халкына ачтырсыннар, менә теге якшәмбе мәктәбе бетерә. Менә шулай иттереп, безгә менә үзебезнең бөтен дөньяда безнең татар оешмалары бар. Татар дөньялары, бөтен дөньяда 400ләп татар милли оешмалары бар. Менә шушы оешмалар актив эшләргә тиешләр. Менә мин алар аптырыйм инде кайбагат. Алар шушы Рәсәйдән Газпромнан акча алып, Рәсәй флагы астында җырлыйлар, бийләр, Путинны мактыйлар. Шушы безнең телебезне юкка чыгарган фашистны мактыйлар. Менә бу нәрсәләрне алар бетерсеннәр, юкка чыгарсыннар. Бу кирәге бер түгел безгә. Менә шу үзебезнең телебез, динебез, гырыф-гадәтебез, культурабызны пропагандаласыннар ялар. Пытаетесь ли вы налаживать контакты с руководством Татарстана? В правительстве Татарстана есть наши соратники, сказать, те, кто нас поддерживает, но их имена, фамилии нельзя говорить, потому что ФСБ все это держит под контролем. Мы не хотим, чтобы их отправили в отставку. Возможно, их даже могут посадить за то, что они с нами связаны. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Какое государство вы хотите, теистичное или же нет? Ну, нет, я насчет этого ничего не могу сказать. Ни уйлыйсы Татарстан, Самара, Ульяновск, Саратой өлкәләрен кушу турында. Җәмәгать монда мин инде әйтеп киттем. Булар әгәр дә без менә теге читтәге татарларны Татарстанга кушу мәсьәләсендә без күтәреп чыгабыз икән, бу конфликтка китереп чыгара. Без нәрсә эшләргә генә мөмкин алабыз? Менә шушы Самара, Ульяновск, Саратау, Астрахань, Түбән Новгород, Сибирдәге татарлар, ана шу Оренбургта бик күп татар яши. Без менә киләчәктә, Алла бирсә, без аларга чыга алабыз. Рәсәй империясе җимерелсә, менә шушы өлкәләрдә татар автономиялары булырга тиеш дип. Һәм инде менә шушы Татарстанның яңа хөкүмәте аларга ярдәм итәргә тиеш. Һәм без алар белән бергә хәрәкәт итәргә тиешбез, һәм бергә эшләргә тиешбез. Менә шушы җәмәгать мәсьәлә тора. Без ул менә теге халык ара оешмаларда да бу мәсьәләгә уңай каралган. Әгәр дә нинди дә булса, күмәк рәвештә яши торган халыклар бар икән, алар үзләренең автономияларын төзи алалар. Менә Кырым татарлары үзләренең автономияларын менә төзүделәр дияргә була инде. Алар менә Зеленский аларга уңай карый башлады. Рәвис абый, тагын бер сорау бар. Казанда элекке дәүләт музее булган иде. Миңа урыс укытучысы әйтә иде кичә, что мол ул булган иде, националистический, даже татары ходили 90 год. Дөресме бу? Җәмәгать, мин инде хәзер Татарстанда күптән булмадым. Менә бу әйберләрне мин белеп бетерә алмыйм, аңа җавап бирә алмыйм мин. Почему спрятался Мухаммедшин, боятся хитрец? Монда җәмәгать Мухаммедшинга түгел, монда Шәймиев тә, Миннеханов та, Мухаммедшин да, алар менә Страус хәлендә калдылар. Алар Рәсәй хөкүмәтенә каршы чыга алмыйлар, чөнки алар барса да шушы акча белән, бөтенсә шу коррупция белән бәйләнгән. Әгәр дә алар тавыш чыгаралар икән, аларны утыртырга мөмкиннәр, әләрдән ныклап каршы чыгалар икән, аларны үтерүләр дә бар. Монда берәр. Будет ли специальная школа для татар Мишәри? Җәмәгать, хәзер монда менә соңгы елларда инде менә без типтәр, без Мишәр, без Сибир татары, без Керәшен татары, фәләннәр дип менә шулай теге бүлгәләшү бара. Без бит инде беребез белән беребез чип-чиста аңлашабыз. Нигә безгә анда менә хәзер Сибир татарының анда үзенең мәктәбен ачу, ана Кый татарының үзенең мәктәбен ачу,
Мишәрләрнең мәктәбен ачу, аны типтәр татарын ачу, әгәр дә шулай итеп без бүленә бушә башлыйбыз икән, без итәбез, үзара таралышып бетәбез. Кирәк түгелдер мин бу әйберләрне. Ә минем моны уйлап караганда, теге Мишәр дигәннән, минем хатын Мишәр кызы Нурлат Октябрина авылыннан. Монда менә бер нине аңламадым. Хәзер минем үземдә телефоннан карыйм әле, кайсыдыр сораулар монда бар, җавап бирелмәгән. Менә монда Украина Зөлфира апа Бойкадан бу. Әлхәмдүлиллаһ, Украинада татарлар, мөселманнар кыйырсытылмый, мөселманнарны эзәрлекләү юк, дини китапларны тыю юк, ничек яшиләр икән татарлар, мөселманнар Англиядә, Зөлфира Бойка. Зөлфира апа, әлхәмдүлиллаһ, үзе дә ул мөслимә булып яши. Мин нәрсә әйтмәкче булам, Украинадагы мөселманнар турында менә искә төшергән. Мин Украинада яшәдем ярты ел. Менә Украина искә төшергән икән, Россия белән чагыштырмакчы булам. Украинада мин булганда бер качанда, бер җирдә дә менә ниләргә, мөселманнарга, кавказларга, азиатларга карата бер нинди начар сүз ишеткәнмәде. Аларга карата бер нинди кычкырулар булмады. Шундый начар реакция булмады. Менә җәмәгать уйлагыз, нидә, менә хәзер үзегезгә әйтәм. Әгәр дә Рәсәйдә, менә шушы Мәскәүдә, Питерда булам ул, или вообще теге зур гына урыс шәһәрләрендә менә сакаллы кеше бара икән. Әгәр дә аны тәресе юк икән күкрәгендә, аны алып кирип китәләр полицейский участокка, аның ниләрен бармакларыннан отпечаткларын алалар. Ул аннан сорый башлар, Хәнәфиме, Фәнәфиме, Сәләфитме, Вахабитме дип анда төрле актлар, протоколлар тутыралар. Аннан соң аны МВДга, полицейскийга аны нигә куялар, теге заметкага куялар. Менә бу нәрсәне күрсәтә? Рәсәйдә мөселманнарга карата фашизм, чиста фашизм. Аны уйлап карагыз, менә шушы нидә, Татарстанда, Башкортстанда, шул Кырымда, Кавказда күпме мөселманнарны меңәрләгән, менә уйлап карасаң, меңәрләгән мөселманны төрмәләргә утырталар ел сайын. Йөзәрләгән мөселманны утырталар. Йөзәрләгән мөселман бөтенләй юкка чыга. Аларны менә үтерәләр инде юкка чыккачтан. Чөнки ни төрмәдә, ни туганнары белән юк. Шулай итеп мөселманнарга карата бу урыс фашист дәүләте эш алып бара. Менә Англиядә мөселманнарга карата, әлхәмдүлиллаһ шөкер, менә мин бит инде әле колледжда укырга йөрим. Монда, менә Англиядә мөселманнарга карата нык яхшы мөнәсәбәт җәмәгать. Менә шушы нидә колледжда гына и вообще бөтен менә теге система образования итәбез инде, мәгариф системасында ул менә университет буламы, институт буламы, колледж буламы, менә мөселманнар өчен тәһарәт ала торган җир була, намаз укый торган җир бар. Менә хәзер сезгә сорау бирәм. Мондый нәрсәләр бармы Россиядә? Юк, җәмәгать. Аннан соң ашату мәсьәләсендә бөтен менә бу теге мәгариф системасында, даже дәүләт структураларында ашату куелган менә мөселманнарга яраклы итеп. Аннан соң монда мөселманнарга шундый нык уңай караш, мөселманнарның монда дәрәҗәсе бик зур. 18 шәһәрнең нидә, Бөек Британияда мерлары мөселманнар. Бу инде күрсәтә, менә христиан иле булса да, мөселманнарга монда, мөселманнар өчен монда яшәү бик теге уңайлы, комфорт дип әйтәбез инде. Монда менә хәзер мин хәзер монда башкорт блогеры Шамил Амангилдинга мин ул Турциядән, аңа мин җавап бирдем. Аңа менә булай сорауларына рәхмәт яусын. Киләчәктә дә шулай бергә хәрәкәт итәргә язсын. Чөнки ни дигәндә, без күрше дәүләтләр бергә булырга тиешбез, Алла бирсә. Аннан менә монда Аида сорау биргән. Киләчәк Татарстан илен ничек күрәсез? Сез нинди сәяси модель тәкъдим итәсез? Демократик, коммунистик, капиталистик? Җәмәгать,
мен көрем, мен ойлаймын, Татарстанда демократик дәулет болырға тиіс дейді. Не үшін? Чөнки біз келешекте шушы демократик илләр белән бергә хәрәкәт итәргә тиешбез. Шул ук төрки дөнья белән бергә хәрәкәт итәргә тиешбез. Ислам дөньясы белән хәрәкәт итәргә тиешбез. Менә һәрберегез беләсез, Гарәп әмирлеге, Арабский Эмираты әйтәбез инде, кем аңлап бетерми, Арабский Эмиратыга менә теге дәүләт төзегәндә аяк басарга ярдәм итүче ике көчле дәүләт. Берсе Бөек Британия, берсе Америка. Киләчәктә Алла бирсә, безгә дә шушы Американың да, Англиянең да, Европа илләренең дә ярдәме кирәк булачак. Һәм инде бездә эшли заводлар, фабрикалар эшли, бездә бөтен хуҗалык эшли. Бездә бары теге яхшымы начармы нефте бар. Һәм инде безнең сәүдә белән дә шушы илләр белән, Европа илләре белән, Төрки дөньясы белән һәм ислам дөньясы белән без менә сәүдәне алып барырга тиеш булабыз. Сезнеңчә тагы менә икенче соравы. Сезнеңчә татарлар коллык позициясын үзгәртергә һәм бәйсезлек алырга телиләрме? Аңа зур сорау бармы? Мин инде менә әйтеп киттем. Бездә Идел Урал республикаларында, шәһәрләрендә төркемнәр төзелде. Һәм инде шушы сорау бирелгән икән, үзебезнең милләттәшләребезгә мөрәҗәгать итәм. Русча мөрәҗәгать итәм, үзебезнең мине аңламаган, татарча аңламаган ниләр дә бар, милләттәшләр дә бар. Уважаемые соотечественники, где вы не жили в России, это в Татарстане, Башкортостане, Удмуртии, Чувашии, Сибири или Кавказской республиках, или в той же Самаре, Ульяновске, Астрахани, где бы вы ни жили, создавайте группы. Почему это группы нужны? Ведите работу, развейте работу, что с этими имперцами нам не по пути. Мы, все татары в России, должны объединиться в один кулак. Мы должны вести работу, чтобы Татарстан стал независимым государством, а где компактный живот в масштабах всей России, они должны построить свои автономии, должны создать свои автономии. Вот для чего нужно нам объединиться. Пусть будет сперва 3 человека, 5, 15, 20. Сделайте в телеграм-каналах свои закрытие группы. И через эти телеграм-каналы, короче, действуйте. Просто приведу пример. В свое время Владимир Ульянов-Ленин издавал газету «Искру», маленькая бумажка, тогда не было ни радио, ни телевидения, не было ни интернета. Он смог совершить такую революцию. И Аллах верса, и мы, татары, тоже сможем. Просто нельзя терять дух. Тут Аббас Галямов саясат турында не әйтерсез? Әйтерсең, Украинадағы бай кешесе Ахмет турында не әйтерсез? Аббас Галямов саясат турында не әйтерсез? Чынлап та мин аны былай караштырып барам, бик акыллы фикерләр әйтә. Яхшы, матур. Теге Ринат Ахметов турында не әйтәсез? Ринат Ахметов Украинаның иң бай татары булып санала. Әле шушы арада булмаса, бер 15-20 көннән минем Ринат Ахметов белән сөйләшергә исәп. Үзебезнең менә шушы Татарстанның сөргендәге хөкүмәтенең эшләре буенча ничек килеп чыгар, менә бу уйларбыз. Аннан сегодня ночью был задан вопрос от советника президента от первого президента Чеченской республики Джахара Дудаева, от его советника было. Я вот тут не вижу его вопрос. А сегодня ночью я видел, а сейчас я не вижу. Я хотел бы задать ответ,
Ну, вот не вижу тут. Так. Хурматлы милләттәшләр, тут очень много вопросов. Я, я устал, я уже 3 дня толком не спал, и у меня еще голова болит. Еще раз огромное спасибо за приглашение. Давайте это вместе будем действовать. Мы должны развалить империю. На этих развалинах мы должны создать независимое государство. Мы, татары, в России, по численности занимаем второе место, а значит, мы можем многое совершить. Мы можем город перевернуть. Только мы, объединившись, мы можем создать, еще раз говорю, свои государства и автономные республики в масштабах всей России. Бик зор рахмат, сау болыңыз.